Безнең корреспондент Илназ Сафиуллинның бюджетлы һәм бюджетсез клиплары арасында айырмасын тапты. Реклама блога. Сезнең көннәрегез моңсу үтә. Сезгә эмоцияләр җитми. Сез үзегезнең тормышыгызны ничек яңартырга белмисезме? Чыгу юлы бар, Биләрдәге күпер. Аның белән сезнең көннәрегез тагын да яктырак, күңеллерәк һәм экстремаль булыр. Биләрдәге күперне экрандагы телефон номеры буенча заказ бирегез. Исәнмесез, эфирда мин сине көтәм передачасы. Һәм бүген безнең студиябызда Динә, исәнмесез Динә. Һәм ул безгә бүген үзенең бик моңсу тарихын сөйләп китә. Мин үземне палаткамда югалттым. Менә бу фотосурәттә 2 көн инде мин аны таба алмыйм. Ул Гали чатыр янында иде. Уң яктан икенче рәт. Зинһар миңа аны табырга булышыгыз. Динә, сез безгә электән мөрәҗәгать иткән идегез. Димәк, экранга игътибар. Мен үзем Кытайда туып үстем. Мине башта Сәләт Раушан аланына куйдылар һәм без Динә белән таныштык. Шуннан соң оештыручылар мине үз гаиләләренә алдылар һәм мин аны башка күрмәдем. Рәхмәт, көт мине программасына. Без Динә белән ниһаять бер-беребезне таптык. Ниһаять, без аны таптык. Ротын барыны монда яши. Хәзер без аны тотарга барабыз. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Кой дидем, тиз! Нәрсә бу? Операция вакытында Ротын барының йортыннан 4 килограмм артык кызатлы пюре һәм 10 пачка табаклы һәм 7 пачка сигарет тәме белән вермишель табылды. Мин үзем монда 25 ел торам. Мин чәй, кофе ясыйдыр дип уйладым. Ләкин моның кадәр булыр дип мин уйламадым. Форумда бик кунакчыл атмосфера булганга, һәр елны монда күп санлы кунаклар килә. Алар бер-берсен, дусларын күрергә бик шат. Ләкин медальның икенче ягы да бар. Алар үзләрен нәрсә белән мавыктырырга белмиләр. Алар төрле сәер җирләрдә йөриләр. Бер кирәге булмаган эш белән шөгыльләнәләр. Бер яктан икенче якка йөреп көннәрен үткәрәләр. Сәләт, фриспейсларны кире кайтарыгыз. Зинһар. Әлеге ролик кунакларын саклау фонды ярдәмендә әзерләнгән.